Сәлем, дуслар! Сезне лайклы хит тапшыруында сәламләүемә шиксез шатмын. Вәгъдә иткәнемчә, бүген ноябрь айының яңа унлыгы белән танышачакбыз, дуслар. Танышып кына калмыйбыз, күңелегезгә хуш килгән җыр өчен тавышлар да бирәбез. Тавышларны һәм лайкларны бирер өчен Мәйдан.тв сайтында мөмкинчелек булачак, дуслар. Шуңа күрә хит-парадтан соң бергәләп кереп, лайклар куярбыз. Килештекме? Иң күп тавыш җыйган җиңүче ай ахырында игълан ителәчәк. Сезнең тавыш биргән арада без катнашучыларыбыз белән әкрен генә таныша башларбыз. Ну, кузгалдык, әйдәгез. Күптән түгел туган көнен билгеләп үткән җырчы Азали Вәлиева үзенең бәхетле хатын-кыз булуын әйтеп узды. Мин гаиләдә беренче бала булып туганмын. Ике як әби-бабамның яраткан оныгы булып үстем. Ләкин үземне иркә дип санамыйм. 8нче сыйныфтан бирле акча эшлим. Сеңелләрне киендерешергә булыштым, ди Азали Вәлиева. Şovları bulmay bit әллегел Синің білән рәхәт дейіп әйтуләре Бош булмаған демәк минің көтуләрем Бәхетле бұл бүгін, бәхетле бұл бүгін Нурлары балқып тұрған сендер сабыр гөлім Минем сабыр гөлім, бәхетле бұл бүгін Тойып шатлықларының һәр бір мизгелі Паралары болалы рул сирәк Синің солышыңны тоя минем йөрәк Өндәшмей дұрсаң да бит мин аңлаймын Тик янымдан гына китмә җаныкаем Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген Нурлары балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген Шатлықларының һәр бір мизгелем Очрашканбыз икән димәк бушка түгел Бындай очрашулар булмый бит әллегел Синең белән рәхәт диеп әйтүләре Буш булмаган димәк минем көтүләрем Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген Нурлары балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген Нурлары балкып торган сендер сабыр гөлем Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Тойып шатлыкларның һәр бір мизгеле Күп вакыт дип җырлаучы Раян Садриев гаиләсен бик нык яратуын әйтеп узды. Күптән түгел ул гаиләсе белән Мамадыш якларында табигать кочагында ял иткән дуслар. Видеосын карап узыйк әле. Матур җирдә, ана монда кызыл балыклар да бар.
Karplar da var. Шашлык, мунча, яхшы кайф, иң мөһиме янәшәдә яраткан гаиләм ди Раян. Хәзер табигать кочагыннан клипка күчәбез. Yıllar alga bara, yıllartından yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge. Vakit artından jiterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta. Yakabızdan tutma, bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıybız yögürebiz biz, atlıybız yögürebiz biz. Tutam diye bilebiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta. Yakabızdan tutma, bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Kişe bugün hem irtege, bar uylarını şın iterge. İğne inge kuyup birge, İğne inge kuyup birge. Ömür yolların üterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta. Yakabızdan tutma, bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta. Yakabızdan tutma, bir işimiz hiç de anlatma, anlatma. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез дип җырлаучы Алсу һәм Азат Фазлыевлар моннан 1 ел элек чит илдә ял иткән булганнар, дуслар. Менә видео сезгә. Алсу Голландия һәм Бельгиядә сәяхәтләрен искә алып, Instagramга фото, видеолар урнаштырган. Сагынып карап утырабыз ди җырчы. Алсу, үз өеңдә булу җан рәхәте. Җыргыз да әнә шул хакта бит. Урамнарда яна кичке утылар, ашыгы бия кайтып киләмен. Ketdim olamın, seni akıllım, tәрәзәдә генә күзләрем. Нинди рәхәт бит ул безнең өебез,
bir kayda da bulmaz bunday rahatlar. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Nindi rahat bitti bizning eyyemiz, bir kayda da bulmaz bunday rahatlar. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Unutıla bütün arağanı, qaytıp kirip seni kürüge. Bir-birimizni şolay ko'ngillar ne orada sog'liq ilgirar. Nindi rahat bitti bizning eyyemiz, bir qaydada bulmaz bunday rahatlar. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Nindi rahat bitti bizning eyyemiz, bir qaydada bulmaz bunday rahatlar. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Uranlarda yana kişke utlar, aşkı biye qaytıp kilemin. Ketdi bolamın seni aqlim, derazadagina ko'zlarim. Nindi rahat bitti bizning eyyemiz, bir qaydada bulmaz bunday rahatlar. Şu rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Nindi rahat bitti bizning eyyemiz, bir qaydada bulmaz bunday rahatlar. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Şol rahatlar eşin canım canaşım, rahmetlerim yolsuz sana rahmetler. Жүріші Нұрислам спорт сүйіші артистларының бірсі. Бигрәк тә велосипедта жилдірерге ярата екен ул. Бізде әлі дә велосипед сезоны ябылмады ди Нұрислам. Сезон ябылғаш, шаңғыға күшәсізме? Сізден постының дәвамын күтәбіз. Her günlük giresin kışıma, yalmayıp çıgasın dirmekten. Şaşınla jillerge, jillerge, jillerge taratıp ötesin diremden. Şaşınla jillerge, jillerge, jillerge taratıp ötesin diremden. Artığından ölenler bibereler, Cemil'dep şıkları kıyılar. Seni mine yıraka, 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 şatı
Bağırlığında kebek koyular. Min dile unutup dünyamını, sen gitken yoklarga yol aldın. Zəngər gög ufuklar, ufuklar, ufuklar ortuna keripsin yoğaldın. Zəngər gög ufuklar, ufuklar, ufuklar ortuna keripsin yoğaldın. Her günü keresin düşüme, Yırakqa tübelgen qarашın. Ufukta zor quyosh, zor quyosh, zor quyosh, Bağılma yanarsın, yanarsın. Ufukta zor quyosh, zor quyosh, zor quyosh, Bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın. Үз йортлары белән яшәүче мәхәббәт дуэты Вәли һәм Гөлназ пандемия вакытында мунча төзү белән мәшгуль булганнар икән, дуслар. Карап үтегез әле фотографияны. Үз кулларыбыз белән эшләнгән мунчабыз бик кадерле ди Гөлназ. Килешәм, үз кулың белән мунча түгел, ләүкә төзүсәң дә кадерле була ул. Эх, борынга миннек исләре килеп китте бит, Әйтергә була бит. Туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайдасы? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең sabırlığın dik juma, Qadırlıdan qadırlı bitsin miңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юрар, Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, Мәңгелеккә аермасын, Я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк, Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, Үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма, Бик яратып сиңа гашык булганга, Гелеп кәлеп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең
Динар Ульданова хит-парадта «Минем юл» җыры белән катнаша. Ниһаять, көтелгән клип дөнья күрде. Бу клипта минем тормыш юлым, шатлык куанычларым һәм сагышларым сурәтләнә. Рәхим итеп карагыз ди Динара. Бергәләп карыйбыз дуслар. Отларга аттылар янсын диеп, тик янмады, чыктым утлардан. Суга ташладылар батсын диеп, мин батмадым, чыктым сулардан. Йөрәгемдә нәфрәт уянмады, бер кемгә дә ачу тотмады. Аяк чалып, хәтта йыксалар да, абат тордым, ятып калмадым. Яшем әле бүгенгесе белән, артка борылып мин карамыйм. Якын кешеләрем янарымда, киткән кешеләргә мин уфтанмыйм. Балам диеп янып яшим мин, яшәү көчен бирде ул җаныма. Барыр юлым җиңел булмаса да, тик син балам, бул син янымда. Авырлыклар булмас, барсын була, җиңеп үтәргә тик ышаныч. Тусын күңелеңдә тормышыңны матур итәргә, инде бүтән сөю хисләреңә күренергә насыйп булмас димә. Бары да булыр үзең теләсәң. Яшим әле бүген attılar yansın diye. Айнур Галләмов лайыклы хитта катнашып, күпләрегезнең мәхәббәтен яулап өлгерде инде. Соңгы арада бик күп яңа җырлар иҗат ителде. Көннәр буе иҗат итәбез, язабыз, көйлибез, җырлыйбыз ди ул. Бу юлы сез Айнурның җиңел түгел җыры өчен тавыш бирә алырсыз. Кузгалдык.
Кошам дип кулын сузганнар юк, күтәрергә баскыч куйганнар юк. Үзем барам юлларымны ярып, туктап калам кай вакыттары. Җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне күңелеңә күмеп барулары, җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Бар кешегә серләр ачып булмый, яшерерлек серем дә юк андый. Кемнәр ничек нинди ысул белән күтәрелгән югарыга менгән, җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне күңелеңә күмеп барулары, җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Тормышымнан алай зарланган юк, башкаларга кенелеп караган юк. Булган бәхетемне читкә чәчмим, барлыгыма риза булып яшим. Җиңел түгел алга барулары, җиңел түгел туктап калулары, җиңел түгел хыял теләкләрне күңелеңә күмеп барулары, җиңел түгел максатка ирешү, җиңел түгел теләми бирешү. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Тик шулай да үзем алга барам, мин ышанам барыбер сынып калмам. Мин ышанам барыбер сынып калмам. Татарстанның атказанган артисты Илгизәр Исламов тумышы белән Актаныш районы Зөбәер авылыннан. Илгизәр абый 30 ел дәвамында татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле солисты булган. Аның үзе язган 200-дән артык җыры бар икән. Аларны эстраданың танылган артистлары башкара. Һәм бүген яңгыраячак Әнкәй җырының көен дә Илгизәр Исламов Георгий Ибушев сүзләренә үзе иҗат иткән дуслар. Бергәләп карап һәм тыңлап узыйк әле.
şungan sağız içinde Anekay bugün nikter oyga şungan Tuturup yakpanı da mişinne Anekay bugün nikter oyga şungan Tuturup yakpanı da mişinne Bu ayda hit paradımızda Renesans orkestri katnaşa dostlar. Bigrak kızıkşılay bit. Baksan bu yıl orkestrga 17 yaş tulgan iken. Kızlarının repertuarında nindigine eserler yok. Onlar arasında Tatar, Rus, Şit ilkileri de var. Layıklı hitta ise Renesans orkestri Züleyxa Tatar halk eserin təqdim ite.
Автор башкаручы Флора Талипова Башкортстанның Салават районында туып үссе дә, төп чыгышы белән Саба районыннан икән. Хәзерге вакытта ул гаиләсе белән Чаллыда яши. Флора ханымның 450ләп җырын 60лап татар артисты башкара. Әфәрин, Флора ханым, әфәрин! Büyük tatlar yazmışı asırlar aşağı ile Tulgalilerden başlanıp Tuktadım minak ile Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Kulüpsüz diyen gümer Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Kulüpsüz diyen Şaşkın paraştan ut çeşit Düşüp taşkın hislerge Allah'san minen soralar Ya aytmizgen kişilerge Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte bitsin milletime Kulüpsüz diyen Büyük tatlar yazmışı İmgen mi bir yağda da Koşuşlap yıldızlar atan İnsanı olanlardan Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte bilsin milletime Kulüpsüz diyen gümer Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte bilsin milletime Kulüpsüz diyen gümer İtte bilsin milletime Kulüpsüz diyen gümer Әле генә сез лайыклы хитның 10 катнашучысын карап уздыгыз. Кайсы җыр ошады? Кем өчен тавыш бирдегез? Дуслар, тавышларыгызны Мәйдан.тв сайтында ай дәвамында көн сайын бирергә мөмкин. Ә мин сезнең белән сау булашам. Киләсе атнада шушы составта күрешербез. Иң изге теләкләр белән сезнең Илгәрәй. Пока-пока.